Кыш көннәрендә жылыта, җәйге эсседә суыта, мунчадан соң тирләттерә. Нәрсә соң бу? Әлбәттә, татар халкының яраткан чәе. Мин Шарипов Надир, сез үзебезнеке сәхифәсендә. Һәм без бүген чәй җитештерүчеләрдә кунакта киттек. Сүз уңаеннан чәйне. О, привет. Сүз уңаеннан чәйне барлык халыклар да ярата. Сәрия апа, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Хәерле көннәр, Надир. Аллага шөкер, әйбәт. Сезне күрүебезгә бик шатбыз. Сез бүген безнең цехка килдегез. Крафлы чәйнең кичкенә генә цех. Без гомумән чәй җитештерү белән шөгыльләнәбез. Гади генә чәй түгел. Кибет киштәләрендә булган чәй түгел. Без шундый махсус аерым кешеләргә файдалы булган һәм дә инде бик максималь экологичный рәвештә ясыйбыз чәйләр. Менә сез хәзер карап киттегез, без гомумән үлән чәйләре ясарга яратабыз, димме? Чөнки үлән чәйләрен татар халкы гомумән эчкән бит инде ул. Менә сезнең алдыгызда мәсәлән, бу кыр мөтнеге, мөтнек дип сөйләшәләр, кайбер якларда инде мөтнек диләр. Аннан соң менә бу мәтрүшкә чәчәге, без мәтрүшкәнең чәчәген генә кулланабыз. Чөнки аның бөтен менә шул яхшы сыйфатлары, файдасы менә чәчәгендә һәм аннан төрле кызыклы чәйләр ясыйбыз. Һәм бар шулай ук безнең бер юнәлеш, ул да булса эре яфраклы чәйләрдән менә шундый пакетикларга куеп эшлибез. Карагыз, бездә нинди пакетиклар бар. Без аны махсус Кытайдан алып кайттырабыз, зур партиялар белән. Бу кәгазь пакетик агартылмаган, димәк химияга салынып, билгеле бер төскә кермәгән һәм кеше кулланылыш өчен файдалы. Сәрия апа, чәй әзерлеүе нәрсәдән башлана? Чәй әзерләүе башлана кулларның чисталыгыннан башлап, без кулларны юабыз, чөнки без кәгазь белән эшлибез. Безнең менә бу кичкенә генә пакетиклар алар кәгазь, һәм кәгазь ул бик юка, һәм үзенә күрә бик тәген шундый аны җитеп әйтгәндә печатка киеп аны туеп булмый. Аның һәрбер элементын дагын туярга кирәк. Безнең хәзер алдыбызда ул әзер, уже әзерләнгән чәй смесе. Безнең бу крафлы чәй иң беренче чәйләребезнең берсе. Безнең коробкалы чәйләрдә Тукайны күреп була, кичкенә генә яшь Тукай самокатта. Менә шушы крафлы чәй ул карлыган яфраклары, эр яфраклы кара чәй ассам, һәм инде мәтрүшкәнең чәчәген кулланабыз. Шуңа күрә менә бу кичкенә генә пакетикларга без кул белән менә һәрбер чәйне ясаганда, менә һәрбер чәйне күнегергә, ияләнергә билгеле бер вакыт кирәк, аның менә үлчәменә. Менә шулай итеп алабыз да инде без аны. Һәм менә шулай салабыз. Монда бит мәтрүшкәнең чәчәге дә эләгергә тиеш, карлыган яфраклары дагын, һәм әлбәттә кара чәй. Һәм менә шундый кичкенә генә аны бәйләп куябыз бәйләм белән. Миңа бу процесс бик кызык тоелды. Минем дә эшләп карыйсым килә. Сәрия апа, ярым эшләп карарга? Әлбәттә, мин сиңа бу эштә хәзер ярдәм итәчәкмен. Рәхимет, 3 бармак белән алабыз. Һәм безнең чәй дә эләгергә тиеш, үләннәр дә эләгергә тиеш. Ярты шарт булса, юк, күп иттереп салсаң да була. Әмма безнең бит инде ул кара чәй, хәтта 3-4 яфрак салсаң да ул пешәчәк. Аның не чыгачак? Мен бит щедрый күбрәк салам. Әйдә, щедрый булгач, юмарт кешедән инде ул. Ниһаять, мин дә тиеннәргә өйрәндем. Дуслар, карагыз әле, ничек шәп булды. Процессның икенче өлешенә күчәбез. Безгә хәзер бу смесь кирәк булмаячак. Чөнки без үзебезнең чәй пакетикларына үзенең этикеткаларын беркетәчәкбез. Димәк, бу этикеткаларны куябыз тиенгә. Тиенне бармак белән тоярга тиеш булабыз. Һәм беркетәбез. Безнең чәй пакетигы хәзер. Бантур. Шулай ук башкаларын да нәкъ шулай эшлибез. Бер кап чәйдә 12 кичкенә генә шундый капчыклар була. Әйәрме, мин дә эшләп карыйм. Әйдәле. Менә шул тиенне кул белән тоябыз. Тиенне тоябыз. Һәм ләктерәбез. Шәп. Мин чәйне эшләп бетердем. Шәп. Әйдәгез хәзер аны коробкаларга тутырабыз.
Сәрия апа, көнгә ничә штук шундый коробка ясый була? Бер кеше көненә бер сменага без бер сменаны 5 сәгать итеп алабыз һәм 5 сәгатьтә без 50 пачка чәй ясыйбыз. Сәрия апа, бу чәй миңа бик ошады. Аны каян алып була? Безнең офлайн һәм онлайн кибетләр дә бар. Заказ биреп, әлбәттә, алып була. Без анда җибәрәбез. Карагыз, мин онлайннан алсам, бу бит коробка бик нечкә, ул бит миңа ничек килеп җитә соң? Монсы инде икенче процесс. Әйдә, аның белән танышып үтәбез. Маркетплейсларга без аерым коробкалар эшлибез. Һәм ул сиңа бернинди шундый дефектларсыз килеп җитәчәк. Чөнки яңадан бер коробка аның тулылыгын саклый. Хәзер карап китик, ничек ул процесс бара. Бик матур килеп чыкты. Сәрия апа, хәзер инде без моны кая җибәрәбез? Надир энем, бу сиңа бүләк. Тәмле итеп чәй эчәрсең. Чәйләрең тәмле булсын. Әмин, чыннан да? Әйе. Ой, рәхмәт. Надир, татар халкы гомердән кунакчыл булган. Әйдәле безнең дәгән тәмле чәйдән авыз итеп кара. Мин хәзер сиңа үзебезнең татар мохито дигән чәйне ясыйм. Татар мохито? Татар мохито ул безнең аеруча юнәлеш бик тәмле үлән чәйләре. Бу чәйдә нәрсә кулланыла? Бу чәйдә ике төрле мөтнек, бакча һәм борыч мөтнеге, мәтрүшкәнең чәчәге, иң тәмле шикәр күрәгәсе һәм әлбәттә инде киптерелгән лайм. Тәме дә үзенчәлекле. Рәхим ит. Чын татар чәе. Сәрия апа, чәй җитештерү процессын күрсәткәнегез өчен рәхмәт. Күңелле очрашу булды. Надирем, үзеңгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Без һәрвакыт шундый очрашуларга һәм күрешүләргә ачыкбыз.